Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Көймә белән су балсыган территориядан чыгарырга ярдәм ителә. Безнең инде менә күрәсез көймәләр әзер. Отыңны Аллага тапшыр, дилбегәне үзең тот. Ознакайда гражданнарны эвакуацияләү буенча өйрәнүләр узды. Birinchi topqir keldik, İxlos vokal jir ansambli. Bizning yetakchimizda bunda. Shunga ko'ra biz yolqinlanib, raqatlanib chiqishlar yasaymiz. Татарстанда өлкәннәр арасында иң зур иҗади проект. Әлмәттә Балкыш Республика бәйгесенең зона этабы үтте. Бүген балаларны шулай финалда күрү безнең өчен зур бәхет. Йолдызлы сәгать. Татнефть компаниясе кубогына хоккей буенча яшүсмерләр ярышларының җиңүчесе билгеле. Киләсе атнадан Татарстан укучыларында язгы каникуллар башлана. Бу исә балаларның юлда күбрәк булуын аңлата. Гади маршрут, өй мәктәп, өй урынын урамда йөрүләр, кунакка барулар алыштыра. Каникуллар куркынычсыз узу өчен Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре 23 марттан инде язгы каникуллар дигән зур профилактика чарасын башлап җибәрде. Аерым игътибар яшь пассажирларны йөртү кагыйдәләренә һәм балалар җәяүләр куркынычсызлыгына. Республика юлларында 2026 елның 2 айында 40 юл транспорт хәлакәте теркәлгән. Бу аварияләрдә бер бала хәлак булган, 45 бала төрле дәрәҗәдә имгән алган. Юл хәлакәтенә эләккән балаларның күпчелеге пассажирлар булган. 22 авариядә бер бала хәлак булып, 27 бала имгәнгән. Россия Федерациясе юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча 12 яшькә кадәрге балаларны җиңел автомобильдә алгы утыргычта, 7 яшькә кадәрге балаларны арткы утыргычта йөрткәндә, аларның авырлыгына һәм буена туры килүче балаларны тоткарлау җайланмалары кулланырга тиеш. Дәүләт автоинспекциясе 12 яшькә кадәрге балаларны арткы утыргычта йөрткәндә дә балаларны тоткарлау җайланмасын кулланырга ныклы рәвештә тәкъдим итә. 12 яшьтән өлкәнрәк балалар исә куркынычсызлык каешлары белән бәйләнергә тиеш. Татарстан Республикасы Эчке эшләр министрлыгы Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре балаларны йөртү кагыйдәләре бозылуны кисәтү буенча актив эшне дәвам итәчәк. Бу кагыйдәләрне бозу өчен машина йөртүчегә 5000 сумга кадәр вазифаи затларга 50 мең сумга кадәр, юридик затларга 200 мең сумга кадәр штраф каралган. Балалар җәяүлеләр катнашында булган 18 авариядә 18 яшь юл хәрәкәте катнашучысы имгәне алган. Полиция хезмәткәрләре игътибарыннан юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган балалар да читтә калмаячак. Хокук бозган бала турында мәгълүмат алга таба профилактик эш алып бару өчен укыган уку йортына тапшырылачак. Балаларның юл транспорт травматизмы профилактикасына юнәлдерелгән язгы каникуллар чарасы 5 апрельгә кадәр дәвам итәчәк. Татарстан Республикасы Эчке эшләр министрлыгы Дәүләт автоинспекциясе барлык юл хәрәкәте катнашучыларын сак булырга чакыра. Быелгы кышта карның күпләп явуына карап, язын су басулар булуы мөмкин дип фаразларга була. Ничек кенә булмасын, язгы ташу чорына ныклап әзерләнергә кирәк. Ознакай районында бу мәсьәлә буенча гадәттән тыш хәлләр комиссиясе җитди чаралар, киңәшмәләр, түгәрәк өстәл сөйләшүләре үткәрә. Күптән түгел районның су басу куркынышы янаган авылларының берсендә гадәттән тыш хәл килеп туганда гражданнарны эвакуацияләү буенча өйрәнүләр узды. Анда безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Өйрәнүләр Ык елгасы буена урнашкан Урсай авылы җирлегендә узды. Биредә су басу куркынышы астында булган 11 йорт бар. Анда 26 кеше яши. Шуларның 7се балалар, 10сы хатын-кызлар, 7се 60 яшьтән өлкән пенсионерлар. Алар өчен вакытлыча тору урыннары да әзерләнгән. Мәтиге авыл башында ул безнең Җәлил урамы, менә шушындай пункт временного размещения табличкалар куелган. Безнең инде пункт временного размещения садик, который килә инде. Җирлек башлыгы Зилара Рәхимҗанова сүзләренә караганда, ел башыннан әлеге хуҗалыкларда яшәүчеләр белән инструктаж үткәрелгән, белешмә кәгазьләре тапшырылган. Көймә белән су балсыган территориядан чыгарырга ярдәм ителә. Безнең инде менә күрәсез көймәләр әзер. Беркетелгән дежурство буенча 10 кеше безнең график буенча бүгенге көндә менә дежурствода торган кеше кайсы көнгә шулар туры килә, алар инде үз эшләрен башкаралар.
Әлеге очрашуның максаты язгы ташу вакытында су басу куркынышы янаган территориядән гражданнарны эвакуацияләү тәртибен карап узу һәм кисәтү. Бүген районда су басу куркынышы астында булган 8 авыл бар. Чарада әлеге авыл җирлекләре башлыклары, район җитәкчеләре катнашып, язгы ташуга әзерлек, бу чорда халыкның иминлеген тәэмин итү мәсьәләләре буенча фикер алышты. Тиз генә аларны төнлә булса да, аларны уятып, тиз генә җыендырып, документларын алып, кирәк даруларын алып, без аларны монда күчерергә тиеш, һәм монда урнаштырырга тиеш. Ашатырга, эшертергә, медицин ярдәм күрсәтергә тиеш. Аннан тыш әле еще без даже малларны да эвакуация ясарга тиеш. Безнең менә бу договорлар төзелгән, кайда без аларның малларын урнаштырабыз, үзләренә монда була. Кайдан bir ашамлыклар алабыз, кайдан су алабыз, бөтенесе сөйләшенгәнбез. Болай без менә тикшердек, әле пока менә документлар буенча һәм авыл җирлегенең доклады буенча бунда әзерлек әйбәт. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Башка темаларга. Ознакай районы мәдәният хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп узды. Алар ярдәмендә мәдәни мирас саклана, яңа талантлар ачыла, төрле яшьтәге кешеләрнең ялы оештырыла. Бәйрәм чарасы хакында тулырак мәгълүмат алдагы минутларда. Мәдәният хезмәткәрләре көнне-төнне ялны белми торган хезмәт ияләре. Алар катнашында ел дәверендә район буенча 13 меңнән артык чара үткәрелә. Алар зур эш алып баралар, халыкның кәефен күтәрәләр дип билгеләп үтте район җитәкчеләре. Элегелектән инде без мәдәният өлкәсендә, без инде республикада әйдәп баручы район. Бик зур рәхмәт үзебезнең ветераннарыбызга. Алар инде 40-50 ел эшләгән шушы өлкәдә. Алар бүген дә безнең белән биредә яшьләребез дә, Аллага шөкер, бик матур итеп эшлиләр. Яшь белгечләр кайта районыбызга. Алар инде эшлиләр үзебезнең шушы мәдәният өлкәсендә, авылларыбызда, Актүбә бистәсендә, Азнакайда зур эш алып баралар. Шушы форсаттан файдаланып инде мин барлык мәдәният хезмәткәрләрен, мәдәният хезмәткәрләре көне белән тәбрик итәм. Аларга иҗади уңышлар телим. Киләчәктә шулай районыбызның мәдәниятын үстерү өлкәсендә эшләрбез дип инде ышанып калам. Гөлназ Исламова, Мәнәүз авылы мәдәният йорты директоры, авылда халыкның бердәм булуын, төрле тематик чаралар даими үткәрелеп торуын искәртеп узды. Үзенчәлекле чарабыз шундый. Монда инде безнең бүтән шәй традицияләре белән танышу, шәй төнәтмәләре белән һәм дә һәрбер катнашкан кеше үзенең шәй төнәтмәләре белән таныштыра. Мәдәният өлкәсендә эшләргә бик яратам, чөнки үземнең татар халык мәдәниятен һәм дә барлык халык мәдәниятләрен хөрмәт итәм. Бәйрәм залында мәдәният йорты артистлары, авыл клублары хезмәткәрләре, китапханә хезмәткәрләре, балалар сәнгать мәктәбе коллективы. Район буенча алганда мәдәният өлкәсендә барысы 500-дән артык кеше хезмәт куя. Әлеге мизгелләрдә сәхнә түреннән хезмәт булганнарын хөрмәтләп, бүләкләр тапшыру тантанасы бара. Кешеләргә шатлык, рухи байлык өләшүчеләргә багышланган тантана популяр җырчы Рөстәм Асадуллин чыгышы белән бизәлде. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәттә Балкыш Республика бәйгесенең зона этабы узды. Ул традицион рәвештә Татарстанның көньяк-көнчыгыш районнарының катнашчыларны җыйды. 9 ел эчендә бу чара хезмәт ветераннары һәм пенсионерларның иҗади чагылышы өчен мөһим мәйданчыкка әйләнде. Шулай ук төбәкнең актив озын гомер итү үзәкләре арасында элемтәләрне ныгытуга ярдәм итә. Бәйгедә безнең төшү төркемдә булып кайтты. Алса Әхмәтҗанова дәвам итә. Балкыш Республика күләм конкурсы бары өлкән яшьтәгеләр өчен махсус оештырылган чара. Бүген зона этабы кысаларында шушы Әлмәт сәхнәсендә 9 муниципаль район талантлары чыгыш ясый. Аларның һәрберсе лаеклы ялга чыккач актив яшәү рәвеше сайлаган. Әлмәттә зона этабы Татарстанның көньяк-көнчыгышыннан иң яхшы коллективларны һәм соло башкаручыларны җыйды. Сәхнәдә барлыгы 700-дән артык өлкән яшьтәге артист чыгыш ясады. Монда халык көйләре дә, классик вокалда, ялкынлы биюләр дә бар. Төп шарт бу артистларның эшкерсезлеге. Безгә бу нык зур чара, ашкынып, ялкынып, очып торып килдек шушы Балкыш конкурсына. Без ветераннар бөтенебездә бит инде беренче тапкыр килдек. Ихлас вокаль җыр ансамбле.
Bizning җитәкчебез дә монда. Шуңа күрә без ялкынланып, рәхәтләнеп чыгышлар ясыйбыз. Фестивальнең зона этабы ачылышында катнашучыларны хөрмәтле кунаклар сәламләде. Татарстан Республикасы ветераннары һәм пенсионерларының төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе Хәбир Иштирәков, Әлмәт районы ветераннар советы рәисе Владимир Яшанин һәм Әлмәт районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Фәнис Мортазин. Для нас большая честь для Альметьевского района, что именно зональный этап данного фестиваля республиканского проходит у нас. Этот фестиваль проходит под патронажем Раисы Республики Рустама Нургалевича Миниханова. Катнашучылар билгеләп үткәнчә, яшь паспорттагы сон гына. Алар өчен фестиваль икенче яшьлек. Бөгелмә районының Иске Сумарокова авылы коллективы фестивальдә беренче ел гына катнашмый. Хөрмәтле яшьтәге кешеләр сәхнә аларга көч, сәламәтлек һәм алга барырга искиткеч этәргеч бирә дип таныйлар. Это очень важно, это просто необходимо, иначе мы не будем расти. Бу безнең өчен бик мөһим һәм кирәк чара. Безгә бит алга таба үсәргә кирәк, профессиональ дәрәҗәне күтәрергә кирәк. Шулай итеп без башкаларны тыңладык, үзебезне күрсәттек һәм аңладык. Безгә тагын бер баскычка күтәрелергә, аннары тагын ике баскычка сикерергә кирәк. Поняли, что нам надо подняться еще на ступеньку выше, а потом еще на 2 ступеньки подпрыгнуть. Фестивальнең зона этабы быел республиканың 7 ноктасында уза. Алар нәтиҗәләре буенча иң яхшы коллективлар һәм соло башкаручылар апрель аенда Казанда узачак фестивальнең гала концертына чакырылачак. Безнең мөхтәрәм ветераннарыбыз шундый талантлы, бииләр дә, җырлыйлар да, елмаеп яшиләр, рәхәтләнеп, дөньяны дерелтәтеп яшиләр. Һәм безнең өчен яшь буыннар өчен алар үрнәк булып торалар. Балкыш бөтен җәмгыятькә актив озын гомер үрнәген күрсәтә. Аларга карап, һәркем тормышның теләсә нинди яшьтә матур булуын аңлый. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Нәүрүз бәйрәме төрки халыклар тарафыннан билгеләп үтелә. Бу язгы көн төн белән тигезләшүче. Борынгы заманда нәкъ менә шул вакытта яңа ел башланган. Бу бәйрәмне республиканың һәр шәһәрендә билгеләп үттеләр. Шул исәптән Бөгелмәдә дә. Бәйрәм белән бу сүзләр төрле яктан яңгырый. Үзәк мәйданга килгәннәрнең барысы да бер-берсен шулай сәламлиләр. Бу Нәүрүз бәйрәме. Шуңа күрә монда карты да, яше дә җыелган. Барысы да күңел ача. Нәүрүз төрки халыклар өчен иң көтеп алынган бәйрәм. Бөгелмәдә аларның шактый вәкилләре яши. Әзербайҗаннар, үзбәкләр, таҗиклар, казаклар, кыргызлар. Аларның һәр кайсы бәйрәмгә зур кулаш белән әзерләнгән. Төрле тәмтымнар белән тулы өстәлләр моны дәлилли. До праздника Навруз бывает... Бәйрәмгә кадәр 4 шәршәмбе була. Бу утлы шәршәмбе, сулы шәршәмбе, җилле шәршәмбе, кояшлы шәршәмбе. Соңгысыннан соң Нәүрүз бәйрәме башлана. Барысы да бурычларын кайтаралар һәм үпкәләрен гафу итәләр бу көнне. Бәйрәмнең 5000 еллык тарихы бар. Традиция буенча язгы көн белән төн тигезләшкән көнне кешеләр бер-берсенә кунакка йөриләр. Кунакларны үзләренә чакыралар, котлыйлар һәм тәмтымнар белән сыйлыйлар. Шуннан соң гына чын Нәүрүз килә дип санала. Мондай матур кояшлы көндә Нәүрүз бәйрәме үткәрелә. Яз бәйрәме. Яз чәчү алдыннан үткәрелә торган бәйрәм. Нәүрүзне яңа көндә, яңа ел дип тә әйтәбез әле без. Менә ул Нәүрүз бәйрәме безгә игелеклек һәм барыбызга да исәнлек, саулык тели торган бәйрәм. Быел беренче язгы ярминкә Нәүрүз бәйрәме белән берләштерелде. Авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре бу көнне шәһәр халкына ит, сөт продуктлары, йомырка, күмәч әйберләр тәкъдим иттеләр. Колбаски, вот халяльник. Бик күңелле бәйрәм. Колбаса, ат ите һәм балык сатып алдык. Дус кыз аны алып кайтып бара. Барысы да шады. Беренче тапкыр ярминкәгә чыктык. Бик ошады. Ботка белән сыйландык, балык сатып алдык, ит сатып алдык, бал сатып алдык. Кайф бар һәм һава торышы да искиткеч бүген. Бәйрәм кунаклары бөтен көн дәвамында сыйландылар, күңел ачтылар, җырладылар, биеделәр һәм төрле конкурсларда катнаштылар. Айслу Миннибаева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Спорт темаларына. Спутник Боз сарайында Татнефть компаниясы кубогына хоккей буенча яшүсмерләр ярышлары тәмамланды. Ул республиканың нефть төбәгендә иң популяр һәм масса күләм турнирларының берсе. Быел анда һәр кайсында 3 дивизион булган 2 конференциягә бүленгән 32 команда уйнады. Ярышлар гыйнвар аенда башланып 3 ай дәвам итте. Һәм Түбән Камның Беркут һәм Әлмәтнең Ракета командаларының финал уеннары белән тәмамланды.
15 минутлы үш периодтан тұрған финал матч бірінші минутлардан Октубен Камалыларының үстінлігі білен башланды. Екі команданың ойыншылары да солқын бұзда актив хüжүмнәр, тизлік һәм үткінлік көрсетті. Мен Нижекамск үшін жанатам. Беркут командасына менің мұнда ұлым ойнай вратарь. Бик әйбәт ойнайлар. Яхшы, менә берне тагын керттеләр әле сезнең белән сөйләшкән арада. Вообще, ошый ойыннары. Bütün oyunların biz күзәттек, бик әйбәт уйнадылар. Шулай безнең тренерга бик зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Гомумән безнең гаиләбездән рәхмәт әйтәсебез килә. Ул бик күп безнең балаларга үзенең җаны белән, bütün тәне белән, bütün җаны белән, bütün күңеле белән безнең балаларны алга алып бара. И бүген балаларны шулай финалда күрү безнең өчен зур бәхет. Бу сезонда ярышта 32 команда катнаша. Бу 2012 елда туган һәм аннан кичерәк 500дән артык бала дигән сүз. Былтыр 2нче урынны яулаган булсалар, быел Азнакай командасы 3нче. Мондый ярышларда катнашу тагын да берләштерә ди Булат Гарипов. Авыррак та булды, җиңелрәк та булды. Уйнадык әйбәт, команда әйбәт безнең, противниклар да әйбәт. Миңа бик ошады. Команда яхшырак була. Көч керә бөтенебезгә. 2нче һәм 3нче периодта Әлмәт командасы бер алка кертүгә дә ирешә алмый. Финал сериясы 6-0 исәбе белән Беркут командасының триумфын терки. Матчтан соң Спутник бузында бүләкләү тантанасы уза. Рәхмәт сүзләре беренче чиратта төбәктә яшь хоккей талантлары үстерү өчен турнир оештыручыларына яңгырый. Мы создаем условия, чтобы каждый ребенок мог почувствовать себя хоккеистом, то есть создаются условия открытого и общего доступа хоккейная площадка, то есть где любой желающий может прийти и поиграть в хоккей. То есть я считаю, это спорт у нас на сегодняшний день номер 1 в республике, и чем больше ему уделяется внимание, тем лучше для нашего подрастающего поколения. Нәтиҗәләр буенча 3нче урында Азнакай районыннан Викинг дружинасы. Әлмәтле ракета спортчылары 2нче, җиңүче исемен Түбән Кама Беркут хоккейчылары яулый. Очень рады победе, командная победа с крупным счетом. Надеюсь, в следующем году еще выиграем. Самый главный труд. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсунуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.